Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта безнең чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезгә дә шактый таныш булган артистыбыз. Сез аны татар телендә төшерелә торган фильмнар аша да, спектакльләр аша да бик яхшы беләсез. Дөнья студиясенең кунагы Татарстанның ат казанган артисты Зөлфия Вәлиева. Зөлфия, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез, ассаламу алейкум. Сезне студияда күрүемә мин бик шатмын. Мин дә шундый шат. Зөлфия, менә шулай дип башлыйм әле. Сез бик бәхетле артист. Чөнки сез һәр вакытта да игътибар үзәгендә. Ниндидер үзегезне үзегез рекламалау белән түгел, ә менә я спектакльләрдә уйнап, яисә фильмнарда уйнап, сез һәр вакытта да тамашачының күз алдында. Аллага шөкер бит. Ләкин соңгы бер ай эчендә сез айрым бер игътибар үзәгендәдер дип уйлыйм. Чөнки Яңа гасыр каналында һәм Планета ТНВ Планета каналында яңа ел алдыннан чыкты бер хәл дигән яңа сериал. Һәм менә шушы сериалда сез гомумән тамашачы өчен бүтән бер Зөлфия булып уйнадыгыз, әйме? Сез анда рус милләтеннән булган Анастасия ролен башкардыгыз. Ты сегодня вечером во сколько придешь? Башланды инде. Не знаю. Как можно планировать день, когда такой оврал? Ты, Мансур, совсем выпадаешь из нашей жизни. И придешь снова только ночью. И так каждый день. А ведь мы же семья. Кто спорит? Дуслар белән мунча кирип йөрмим бит мин. Булсын дип тырышам. Беркем дә ишекте менә китереп куймый. Поняла только про баню. Ты можешь говорить по-русски? Очень остроумно. Ха-ха-ха. Семья, говорю, наша. Кушать хочет. А это я не забываю. По счетам надо платить, поверь, а их у нас очень много. Отдыхать ты захочешь. А не где-нибудь, а за границей. А улга же нам не хочется. Я же тебя не обвиняю. Ну, футболку сними. Просто немножко хочется внимания. Нам всем тебя не хватает. И не только мне, поверь. Внимание. Кстати, о внимании. Настя, ну найди ты общий язык с мамой. Опять в деревню собралась, еле остановил ее, еле уговорил. Но вы же женщины, вам же легче. Общий язык найти, Настя. Ну своди ты куда-нибудь ее. Куда ты там ходишь? По магазинам. Ну в салон своди ее, в конце концов. Настя, найди общий язык с мамой, срочно. Я стараюсь. Я очень стараюсь, Мансур. У меня не получается. Ты понимаешь, все, что я не делаю, мне кажется, все ей не нравится. Она даже маникюру моему удивляется. Знаешь, что говорит? Кызым, а как ты с такими ногтями будешь таба джуарга? Это же про сковородки, да? И как мне с ней объясняться? Беләсең, мин нәрсәдән башлыйсым килә. Бик күп әңгәмәләрдә шундый сорау бирергә яраталар, журналистлар, нинди роль турында хыялланасыз дигән. Менә аны бик күп актрисалар әйтә инде. Менә мин ирләр Гамлет диләр инде гадәттә, зур Россия инде. Король диләр инде. Мин гел югалып кала идем, әйтәм, мин нәрсә телим соң, нинди роль башкарга телим икән соң, мин әйтәм. Нишләп мин шундый дөрес актриса түгел, мәллә соң, әйтәм, нишләп хыялым юк минем нәрсә башкарым икән дип. Кирәк түгел икән ул. Ул килә икән, ул беләсеңме ничек? Язмыш үзе бирә. Образлар, алар таба кешесен. Актерын таба икән шул образлар. Һәм менә мин шундый бик матур сүз ишеттем. Шул образлар нәкъ менә актер куркып торган кебек башкаралармы икән, ничек тудырым икән, ниндирәк булырга тиеш ул. Образлар нәкъ шулай куркып торалар икән. Артистның эшеннән. Мин сиңа сөйлим, син күрәсең, мин тәннәрем шимырдый, ул чынлап та шулай. Менә мин чынлап син әйтмешли бәхетле артист. Мин аны хәзер генә аңлый башладым. Мин гомумән үземнең хезмәтемне менә әле генә аңлый башлаган кебек. Яшь чакта мин аны абайлап та бетермәгәнмен. Яшь чакта бик күп уйлар булды, дөрес эшкә кермәгәнмен, булай сайламаганмын, бүтән нигә өлкәгә китәргә дип. Ләкин менә бүгенге көндә, бүгенге мизгелдә миңа шулай эш килә торып, үзем сорамыйча, үзе табып мине шул образлар, шул Анастасия образы. Минем өчен ул ниндидер могҗиза.
Мин мугъжиза үзәгендә яшим. Мин галәмдәге бөтен кешеләргә, Аллаһ Тәгаләгә барысына да рәхмәтем шиксез зур. Миңа калса, бу роль башка кешегә эләккән булса, бәлки алаюкта килеп чыкмаган булыр иде микән әллә дигән уйда килде миңа. Ни өчендер анда мин Зөлфияне гомумән оныттым. Минем өчен чынлап та Анастасия иде. Әйе, хәтта шул кадәр матур итеп саф татар телендә сөйләшә торган Зөлфиянең татарча белмәвенә, Анастасияның татарча белмәвенә дә ниндидер бер шик тумады. Мин аны чын күңелдән кабул иттем. Үзегез өчен ничек булгандыр белмим бу рольне башкару. Беренчедән мин Казан мәктәбендә, рус мәктәбендә укыган кыз, укыган бала. Шуңа күрә мин театрга кергәндә, укырга кергәндә, гел шуны уйлап йөридем, миңа бит мәйтәм, мин бит татар сәхнәсенә эшләр өчен минем бит мәйтәм телем камил түгел. Миңа бит күпме хезмәт куярга кирәк хәзер телемне шомартыр өчен. Күпме укыдым мин, күпме тырыштым мин. Хәзер менә бүгенге көнгә кадәр ул фикер һәм ул тойгы миндә яши. Мин аннан ничек дип әйтим, уяламы, куркаммы. Мин барбер нәрсәдер менә җитеп бетми кебек миңа. Мин нитеп һәм эчемдә шундый хыял бар иде, бик тирән каядыр күңелнең тирәнге почмагында. Мәйтәм, кайчанда булса берәр рус киносында төшеп булыр микән, мәйтәм. Мәйтәм, Казанда төшермиләр инде, аны Татарстанда хәзер бит инде, мәйтәм, татарча менә сериаллар ниләр. Мәйтәм, Мәскәүгә барып булмас инде, мәйтәм, анда кем чакырсын инде. Менә беләсеңме? Менә шундый хыял кирип китте дә, шулай башка күңелгә, ул берничә ел элек. Мин аны оныттым да. Һәм менә бу юлы шалтыраттылар да телевидениедән, Зөлфия кастингка килергә кирәк. Менә хатын-кыз роленә шулай. Мин әле белмим, нәрсә белмибез бит, нинди роль икәнен. Мин бит әле Анастасия ролен. Менә күрдем инде, Анастасия дип язылган. Мәйтәм, бу бәлки керәшен хатындыр инде, мәйтәм. Аннары шул бер кичкенә кисәкне уйнап күрсәткәндә, мин күзлек белән килдем, пиджак белән, бик деловой стильдә. Мин сорадым инде, мәйтәм, ул нинди хатын соң ул? Ул бик шундый укымышлы, затлы, аның атасы әнисе шундый ул затлы гаиләдән. Үземчә ничектер мин теге туры китереп, киемнәремне киеп, күзлек киеп, булай итеп прическаларын ясап килдем. Әле чәч ак түгел, мин мондый төстә түгел чәч. Синең төсеңдә үз төсеңдә иде әле чәчем. Уйнадым да инде бер 2-3 атна бер айлап булгандыр инде, бүтән шалтыратмадылар. Мәйтәм, ярап, караганнар да инде тынычлангандыр, мәйтәм. Минем теге андый гадәтем юк, кабат шалтыратып, ничек соң, нәрсә соң төпченеп утыра торган гадәтем юк, Аллага шөкер. Мәйтәм, барыбер насыйп булган ризык, тешеңне сындырып керә, корсагыңны ярып керә дигән ни бар татарларда име? Мин аңа ышанам. Мин ышанам, тынычланам да, онытам, эшлим дә онытам мин аны. Шалтыраталар. Син ничек соң синең графигың, мәйтәм, нинди графигым? Театрда спектакльләр, мәйтәм, нәрсә соң? Сиңа шалтыратмадылар менә, мәйтәм, нигә? Менә рольгә алдылар сине шушы. Мәйтәм, ничек? Алдылар менә сөенеш, белсәң син ул актер өчен нинди сөенеш ул. Театрда ул беләсеңме, яңа спектакль куя башлагач та теге приказ эленәләр бит инде, шул такта янына актерлар килеп, бөтен күзләрен өметләнеп карап торалар, исемен эзләп, үз исемен эзләп. Менә шундый шатлык. Монда да мәйтәм, ничек, кайчан? Җәй буе, мәйтәм, риза, төшәм, мәйтәм. Кайчан менә шулай итеп майның урталарыннан башлап, мин инде үземчә уйлый башладым образ өстендә, мәйтәм, так, Анастасия, мәйтәм, бөтен ассоциациялар, бөтен укыган китапларның теориясын искә төшереп, мәйтәм, беренче эшли башлаганда беренче мазок эшләргә кирәк художник кебек. Син уже образның ниен, үзәген белергә тиеш. Ничек китә, ничек булырга тиеш ул. Минем өчен нишләптер Анастасия, нишләптер рус хатыннары, мондый чәч белән булырга тиеш түгел, нишләптер светлыйрак булырга тиеш. Мәйтәм, тышкы кыяфәтне, наверное, тышкы кыяфәттән китәрбез, мәйтәм, башта тышкы кыяфәтне үзгәртеп, аннары әкренләп, аңа кадәр бер ел элек мин Инстаграмнан узган беләсеңме нәрсә, Мария Бушеның этикет буенча австрийская школа этикеты курслар уздым, миңа шундый кызык иде ул. Менә именно үзеңне тотуың, кулларыңны ничек тотарга, утырганда аякларыңны ничек куярга, сервировка стола бөтен ниләр инде, этикетлар барысы да. Миңа ул кызык иде, мин аны күрәсең әзерләгән мине, кемдер ничектер язмыш әзерли башлаган шул хатын кызга. Менә шулай итеп Настямны яратам. Күптән түгел генә Марсай Галиевның юбилей кичәсендә Алмаз Хамзин чыкты да, мин алып бар идем. Сәлем, Настя, диде дә халык шәвгыр кул чапты, син понимаешь? Мин белән шулай халыкка кирип китә бит инде ул образ. Доброе утро. Доброе утро. Там не чай, каймак жарил.
А я чувствую запах. До сюда дошел. А я нет. Я по утрам так плотно не завтракаю. Благодарю вас. Жарар. Я могу вам кофе сварить вкусный. Хотите? Кофедан давление минде. Не бит. Вкусный очень. Вкусный очень. Чуть-чуть немножко бал есть. Не поняла, что? Мед. А, мед. Есть. Нет, мне нельзя. У меня на мед аллергия может выскочить. Спасибо. Ярар алайса келін. Ярар қымаша оламайым. Ярар. Марьям Рахматулловна, а вы проходите, присаживайтесь. Нет, не утруждайтесь, я сама. Я потом уберу. Не надо, Марьям Рахматулловна, не надо. Давайте поговорим с вами. Вы не против? Нет. Вы понимаете, Мансур переживает, что у нас с вами нет взаимопонимания. Понимаете? Он думает, что у нас с вами натянутые отношения. Ведь это же не так? Yok, нет. Да, я тоже так думаю. Да. А может, вы на меня обиду держите? Нет. Нет. Да, конечно. Вот и замечательно. Чудесно. Чудесно. А потому что у нас с вами знаки похожи гороскопу. Оба водные. Да. Они обтекаемые. Рак и рыба. Рыба и рак. А вы хотите, мы с вами по магазинам пройдемся? Я себе что-нибудь прикупить планировала. Вам тоже что-нибудь купим? Вам ведь что-нибудь нужно? Нет. Нет. Зөлфия, роліне Тәлғат ничек кабул итте? Білесіңме, бірнеше сөз болып алды. Біз сөйлештік жеттігіне. Мен аңа айттым, мейтем Тәлғат, бұл ғаилә, мейтем, мен ирлі хатын Радик Балиев білен, мейтем, біз кинода ир білен хатын. Аңлайсың сен шуны мейтем? Бұл кинода болашақ, мейтем, шундай сәхнелер, ансыз бір қайда кетіп болмай мейтем. Бар-бір болашақ. Но сен мейтем біліп тұр. Аны түшірелер, білесің нешік? Міне мейтем, 10 кіші басып тұр, мейтем, янымызда. Білесің, камералар үстен үйірі. Мейтем, Юля не гример инде. Ул сине тикшерә, мейтем, шашың була ятканмы, тигелә ятканмы, юк ятканмы. Радик мейтем, штан белән футболкадан күргән булсагыз. Әле мин ниттем каршы килде, минем ни булды? Ишке күлмәк иде минем, име? А Радик штаны белән футболкасын салмады. Мейтем, бу бит мейтем, ә мин бүтән эшне җиренә җиткереп эшләргә яратам. Мейтем, бу бит чын түгел. Бу бит ялган, мейтем, бу фальш, мейтем. Моны бит тамашачы әйтәчәк инде. Эшләп, мин жүләр баш, әле монсы да җитә калды минем иремәйме Радикның футболка белән ятканы да. Ә мин әле ишендермәкче идем. Радик Бариев чынлап булсын дип. Монсы бит инде Зөлфия, шын артистның менә халәте бит инде. Галәмәт. Мин ул турыда мин уйламыйм. Кадрда мин уйламыйм. Ирем турында да уйлам, балаларым, кайнанам инде, вообще ул укытучы кеше, ни ул карап бара бөтен фильмнарны мине итеп. Шулайрак инде җикәй. Зөлфия, менә фильмда әкренләп Анастасия татарча өйрәнә бит. Менә бу фильм ничектер безнең татар халкы өчен шактый зур гыйбрәтле дә фильм иде. Безгә хас булган проблемалар, тәрбия, гаилә, үзара мөнәсәбәтләр, кайнана белән килен, катнаш гаилә, гомумән фильм бу яктан ниндидер күп кенә татар гаиләләренә күп кенә сорауларга җавап бирә торган һәм гыйбрәт була торган фильм иде. Ләкин фильмның ахыры Анастасия татар телендә җырлый. Шулай бит. Шулай. Ну, әзерләнгәндер инде ул кайнанасы, кайнатасы өчен ниндидер ул акыллы хатын. Беләсең, мин бер милләтне кимсетәсем килми. Ләкин менә шулай үз танышлар арасында булган катнаш гаиләләрдә име, менә минем нишләптер бүтән рус белгән хатыннар, алар татар хатыннары кебек җитез, уңган, булган,
ирләрен ярата торган хатын-кыз, аның милләтен ярата торган, ул һичшиксез ничектер булдырырга тели менә шул татар мөхитен. Ул бит авыр түгел. Берничә сүз өйрәнү, ул аны керә бит инде, ул теге аны барыбер бер кая куеп булмый. Әгәр дә син ул кешене яратып яшисең икән, егет. Менә шушы ак калфакның бер генә куплетын булса да җырлый алабыз бүген. Ой, әле бик еракта идек без, 70 чакрым җирне кичтек без. Ак калфакның табылган чагы, ак калфакның табылган чагы, ак калфакның табылган чагы. Туганнарның сагынган чагы, туганнарның сагынган чагы. Шәп, Зөлфия. Анастасия, гомумән Зөлфиянең үз тормышына ниндидер уйларына ниндидер үзгәреш бирдеме? Беренчедән тышкы кыяфәт шул килеш калды. Чәчнең Ошады. Ошады. Үземә дә ошады. Һәм бик күп комплиментлар алдым инде үземә тышкы кыяфәтемә карата. Икенчедән мин әкренәйдем. Салмакландым мин тормышта. Мин бәлки ул яшем дә барадыр инде, белмим, анысы теге. Үзем үзгәрдем соң салмакландым. Миңа шулай җайлырак, миңа шулай җиңелрәк. Каядыр чәчрәмим, шәбәләнмим кебек, үземә шулай тоела. Менә аның тәэсире шулайрак булды миңа. Зөлфия, сез бит инде бик күп фильмнарда төштегез барыбер. Татар фильмнарында Зөлфия төшкән. Ничәләр роль икәнен хәтерләмисезме фильмнарда? 1-2 ел элек тупларга туры килде. Фильмнарда төшкән кичкенә кыска метрларын фильмнарында алсаң, 25-кә якын икән. Шокты бит инде бу. Аллага шөкер инде. Татар артистлары арасында аның кадәр роль уйнаган юктыр дип актрислар бар микән? Белмим, әйтә алмыйм. Ә театрда күпмеләп роль бар? Театрда күпмеләп роль. Санадым микән, санамадым бугай. Шул тирәдер 30-дан артыктыр. Алай булгач, Зөлфия, менә үзегезгә күбрәк фильмнарда уйнау ошыймы, әллә театрда уйнау ошыймы? Алар беләсеңме, икесе ике төрле дөнья. Әлбәттә. Аны әйтеп булмый. Шуңа күрә бирәм бу сорауны. Менә кино менә театрда ике кулың үзеңнеке. Зөлфия, кайда үзегезне рәхәтрәк хис итәсез, менә комфортнырак дип әйтәме соң? Театрда. Театрда. Все-таки театрда. Театрда беләсеңме нәрсәгә? Театрда репетиция вакытында туа образ, син аны вакыт бар тудырырга ул образны. Син аны төрле яктан тикшереп, төрле яктан тагын үлчәп, нитеп, ничектер менә ул чынлап барлыкка килә дип әйтәме соң инде театрда. Һәм ул шул мизгелдә генә була торган образ, менә бер тапкыр карый тамашачы, ул бер шул мизгелдә була торган бер мөгъҗиза ул. Син беләсеңме, кичә тетрәнгеч бер әйбер укыдым. Мин балалар укытам бит инде, кай вакыт инде китаплар алып теорияны яңадан карый башлыйм. Михаил Чеховны карыйм инде. Михаил бик яратам мин Михаил Чеховны, Станиславскийга караганда күбрәк. Михаил Чехов, ул беләсеңме, аның бер таныш хирургы булган. Ул сораган шул иптәшеннән, мине операциягә кертеп, мин операция вакытында карап торасым килә, синең операция ясаганың дип. Мин сиңа сөйлим, тагын тенәрем шимырдым. Мин кичә генә менә укыганда ук прям җыйлап укыдым. Ул әйтә, мине керттеләр ди, кидерделәр чиста халатлар, мин тикшереп карап тордым ди. Бернинди курку хисе булмады ди. Менә ул нәкъ беләсеңме, ул чагыштыра бөтенесен сәхнәдә уйнаган вакытта, шул спектакль вакытында әйбер белән чагыштырып тора хирургның эшләгәнен. Ул уверенный рукой сызып алды ди, кисеп алды, корсагын ди кешенең. Башта әзерлиләр, пинцетлар куялар. Менә театрда нәкъ шулай, реквизит, ниндидер костюмнар, утлар куя башлыйлар, кырыла. Бөтен нәрсә кырыла, әзерләнә, шул була торган, менә бүгенге кичәдә була торган мөгъҗизага, чөнки чын тормыш барлыкка килергә тиеш шушы 2 сәгать эчендә.
операцияда нәкъ шулай әзерлиләр бөтен пинцетларны өстәленә, операция өстәлен кертәләр пациентны, аны йоклаталар. Йоклаган килеш и хирург башлый шул мөгъҗизаи эшен, осталыгын күрсәтеп, нитеп, мин караганда настолько азарт бирә барды мине, ди Михаил Чехов әйтә. Мин бөтенесен менә сиздем, нәкъ менә актерлар, менә беләсеңме ни өчен шулай? Чөнки хирургның кул астында кешенең язмышы. Исән каламы, исән калмыймы? Вот беләсеңме, настолько менә шул граньны тотарга кирәк име, и аннан тора барысы да. Бөтен кеше сосредоточено. Актерларны бит өйрәтәләр беренче курстан именно игътибарлыкка. Бөтен нәрсәне күреп, бөтен нәрсәне вакытында тудырып, җитешмәгән җирне ничектер үзгәртеп вакытында шул игътибар әйбәт булырга тиеш. Һәм шул врачны сөйли инде. Актерда ни өчен без, Михаил Чехов әйтә шул фикерен, ни өчен без сәхнәдә нәкъ шулай эшли алмыйбыз? Менә, чтобы это было на грани. Тормыш белән, яшәү белән үлем арасындагы кебек. Шуңа күрә әйтәләр бит инде, менә бик еш ишетергә туры килде миңа ул сүзләрне, спектакльне гомеремдә соңгы тапкыр эшләгән кебек башкарырга кирәк. Менә шул әйбер минем өчен шундый тетрәнгеч бик ми. Зөлфия, менә артистларның күбесе нәкъ шулай уйныйлардадыр. Чөнки артистлар арасында бик күп йөрәк авырулы артистлар бар. Сәхнәдә китүләр. Сәхнәдә Безнең китүләр. Хәлил Абу Махмутов нәкъ спектакль вакытында йөрәге Менә тотты ул бит бит аның. инде нәкъ шулай, теге йөрәк аша уздырып, Шулай. соңгы тапкыр уйнаган кебек уйнап, Шулай. шуңа Әле бит әле күрә ул аларны стресс тагын андай аяз. артистларны тамашачы да ярата. Әйе, барып җитә. Әйе, Чөнки йөрәккә тия. әйе. Чын эчкерсез ихлас уйнаулар, менә үзеңнең җаныңны жәлләмичә, кызганмыйча, менә шул нидер хис тудыру, булдыру име, ышану шул Әйе, образыңа. әйе. Ул тамашачының күңеленә барып җитә. Зөлфия, менә үзегез үк әйттегез әйме, хәзер инде мин балаларны да укытам дип. Менә аңа да тукталып китик әле. Сезнең үзегезнең балалар студиягыз бар, әйме? Без дип атала, без театр. ялгышмасам, без театры әйбит. Анда шактый гына сәләтле балалар йөри. Мин беләм ул балаларның кайберләрен. Менә сез анда юкка гына барган кеше түгел бит инде. Мин теге күңелем белән тоям, сезне эмоциональ кеше буларак та. Сез анда иң беренче чиратта ләззәт аласыз. Шулаймы? Миңа шул кичкенә кешеләр белән аралашу рәхәт. Мин аларның дөньясын яратам. Алар миңа бәлки күбрәк тә кирәктер әле. Мин аларга кирәк булганчы. Менә шундый матур бер фикер бар име. Бер баланы да рәнҗетмәгез, балага ни игътибарлы булыгыз. Әле билгесез ул үсеп кем буласын ул баланың. Һәм бала хәтерендә калдыра аның тирәсендә йөргән олыларны һәм ул олылар нинди тәэсир, нинди аңа ни йогынды калдырганнарын бөтенесен истә кала. Менә минем кичкенә чактагы минем исемдә, минем тәрбиячеләремдә балалар бакчасында тәрбияче берсе усал иде, берсе әйбәт иде. Мин бит беләм аны. Мин бит истә бит алар барысы да. Балаларда кыйнлау хисе тагында зуррак. Хисе зуррак. Алар беләләр. Анда кыланып та булмый, анда икеләнеп тә икеләнергә дә ярамый. Театрга булган Мәхәббәтебез белән, балалар белән бүлешәсебез килә. Бездә, сез, сездә, без. безле булсак, яшибез! Хәзер еш кына психологлар тарафыннан да әйтелә шундый нәрсә. Менә хәзер яшәргә кирәк. Хәзер бүгенге көннең тәмен табарга кирәк дип әйбит. Менә шушы сүзләргә бәйләп шундый сорау бирәсем килә, Зөлфия. Сез бит инде психологияда бик әйбәт өйрәнгән кеше. Укып чыктым инде, бик авыр булды бер заманны, беләсеңме? Укып чыккан, менә шуңа күрә сез психологияны яхшы беләсез, барбер, аның теориясын да беләсез. Ул сезгә тормышта ниндидер үзегезнең нәтиҗәгезне ясарга мөмкинлек бирә. Зөлфия бүген үзе тормыштан тәмне ничек табарга тырыша? Менә аның тәмен ничек тоеп яши? Мин
бер кемнән дә бер нәрсә дә көтмим. Бер нәрсә, ничек дип әйтим, мин бик күп еллар уздырганмын, сарыф иткәнмен, ниндидер кирәкмәгән ни белән. Миңа каяндыр килергә тиеш нәрсәдер, кемдер миңа бирергә тиеш. Мин аны көтәргә кирәк, аны сорый белергә кирәк, сорап алырга кирәк. Юк. Бер нәрсә сорама. Беркем бер нәрсә бирми. Беркем бер нәрсә бирми. Сорама үзеңнән, бөтен көт, менә рәхәтләнеп эшлә, үзеңә ничек кирәк? Менә үзеңә ничек кирәк? Шулай тормышның рәхәтен белеп яшә. Шул гына. Мин хәзер беләсеңме, мин көчемне сарыф итмим, мине кабул итми торган кешеләргә. Алар бар. Ул нормальный хәл ул, потому что бар синең кешеләр, бал сине кабул итми торган кешеләр, ул бит инде нормальный хәл. Һәм моны шулай булырга тиеш дип кабул итәргә дә кирәк. Аны шулай кабул итәргә кирәк. Ул әйбәт. Шуңа күрә сине кабул итми торган кешеләр, алар читтә тора хәзер. Мин аларга борылып та карамыйм үзем. Мине яраткан кешеләргә мин 2 3 мәртәбә күбрәк ачылам, күбрәк мәхәббәтемне, игътибарымны бирәм. Мин алар белән рәхәт. Мин үзем сайлап алам кешене. Күзеннән күренә, ул энергиясыннан күренә. Менә ул миңа кирәк, мин аңа кирәк. Шуңа күрә менә ничектер менә тормыш матурлана башлый шуннан. Шуңа күрә көтмәгез. Беркемнән бер нәрсә көтмәгез. Сезне яраталар дип тә көтмәгез. Зөлфия, менә тагы бер сорау бирим әле. Мин ул сорауга ул вакытта сезнең җавабыгызга бик игътибар итеп калган идем. Мин аны Зөлфияны кунакка чакырам дигәч, ни өчендер кылт итеп миңа шул сезнең җавабыгыз искә төште, әйме? Сез миңа 2 аккыш тапшыруында әйткән идегез, хатын-кыз ирекле булырга тиеш дип. Менә бу фикерегез үзгәрдеме? Һәм хатын-кыз иреген сез хәзер нәрсәдә күрәсез? Мин хәзердә шул фикердә, хатын-кыз ирекле булырга тиеш, һәм аның янында бик ышанычлы ир заты булырга тиеш. Ышанычлы һәм стабиль. Психик ягыннан да, һәм тормышта да, ничек дип әйтим, андый кешеләр сирәк, андый ирләр күп түгел. Ләкин менә ничектер Ходай Тәгалә сиңа бүләк итеп җибәрсә, андый кешене аны сакларга кирәк, аны кадерләргә кирәк. Һәм шул кеше сиңа иреклек бирә. Иреклек бирә. Хатын-кыз иреклеге. Ул шундый ни уйме? Шундый фәлсәфи мәсьәлә, аны ике яктан карасаң, күп кырлы, бик күп кырлы әйбер ул. Синең яныңда ничек дип әйтим? Үзеннән үзе туа бит теләк, шул кешенең тормышын матурларга хатын-кызда. Менә хатын-кызның канаты булырга тиеш. Хатын-кызның канатын сындырга ярамый. Төрле хәлләр була тормышта, менә 2 кеше арасында яшәгән ирле хатыннар арасында, ләкин менә кай вакыт ир кешеләр аңлап бетерә алмыйлар. Хатын-кызның канатын әз генә кайырсаң, ул шундый озак төзәлә ул. Аның канатын нык тотсаң, син тагын да югарыга күтәреләсең аның белән бергә. Ул ниндидер менә шундый әйтеп бетерә алмый торган шундый матур хис, ул матур күренеш, матур халәт. Меңнәр арасыннан таныр идем сине. Кымшанырга куркып, утырам мин оеп, салкын тәрәзәгә яңагымны куеп, урамнарда халык йөри орлы-бирле, кеше язмышлары ник соң булай серле.
2 балагыз бар, улыгыз бар, кызыгыз бар. Әйме, кызыгыз Латифага сез нәрсә сеңдергә тырышасыз? Менә беренчедән хәзер алар Кәрим белән, Кәримгә 18 яшь, 19-нчы китте, Кәрим аны көн сайын мәктәпкә илтә. Машина белән, безнең мәктәп якын тирәдә түгел, без күчердек балаларны 2нче мәктәпкә. Кәрим дә шул мәктәпне тәмамлады. Мин хәзер Кәримгә дә өйрәттем Латифа белән сөйләшүләр. Кечкенә чакта үскәндә бит инде балалар, минем дә энем бар име, без барыбер беләсең ничек кискен. Ниндидер менә ни бар, сүзен сайлап тормыйсың. Ниндидер сүз әйтәсең, талашып аласың, име, шундук бәхәсләр туа, әллә ниләр әйтеп бетерә. Үзең тыңлап торасың бит, ишетәсең бит балалар ничек аралашканын. Йөрәккә тия, бөтен нәрсә. Хәзер әкренләп үсә бара. Талгат күрә безнең мөнәсәбәтне, Талгат белән икебез арада булган мөнәсәбәтне, име, һәм мин әкренләп Латифага да тамазам. Кызым, әйтәм, сиңа әйтәм, Кәрим ниндидер начар сүз әйткәндә, ниндидер кискен, ниндидер дорфалык күрсәткәндә, әйтәм, сиңа әйтергә кирәк. Әйтәм, син аны нитмә, йотма, уздырып җибәрергә ярамый, әйтәм, аны әйтергә кирәк. Син минем күңелемә тиде, миңа рәхәт булмады. Минем менә шулай, син шулай әйттең, шу сүзләр белән болай әйттең дип. Талашмыйча гына. Һәм әкренләп бит җайлана мөнәсәбәтләренчә. Үпкәләп Йөрүгә караганда әйтергә кирәк барысында. Хатын-кызга да, хатын-кыз теләген белдергәндә дә, ниндидер бүләк аңа кирәк булганда да, аны әйтергә кирәк инде. Мин күпме көтеп йөрдем Талгаттан, әйтәм, үзе белергә тиеш. Күрмиме менә чәчәкләр шиңде, өйдә чәчәк. Нишләп ул белми аны алып килә? Әйт, матурым. Ни, авыр булмасмы сиңа нәрсә? Всё, сиңа да рәхәт, иреңә дә җайлы. Аның да баш ватасы юк, нәрсә кирәк минем хатынга диде. Үпкәләшеп, нәрсәдер җимерелеп, нәрсәдер сөйләшмичә йөрүләр. Шундый кызык ул балачак, ни, мөнәсәбәтләр балалар. Ә бит күп хатыннар шулай яши. Нәрсәдер көтеп, үзе догадается. Һәм шулай гомер узып китә бит. Узып китә инде, аннар аңлыйсың инде аны, соң уже югалтулар күп була. Тотына башлыйсың мизгелгә. Шул кертәмен белеп яшибез хәзер инде. Югалтулар күп була. Зөлфия, менә тәмен белеп яши торган тагы бер нәрсә бар бит әле. Сезнең инде күп кенә тамашачыларыбыз белә дә торгандыр. Сезне якыннанрак белгән кешеләр аны белә. Сез бит бик матур мендәрчекләр ясыйсыз. Һәм узган ел сез ул мендәрчекләр белән хәтта безнең Казанда үткән ярминкәдә дә катнаштыгыз. Менә бу да сезнең бер үсешегез бит. Үсеш, ие. Инде беләсеңме, кечкенәдән мин бит әби белән үскән бала, ул мине бәйләргә өйрәтте, тегәргә, пешерергә. Мин гел аның янында иде. Менә шул яктан да бәхетем зур инде минем, Аллага шөкер. Әбигә дуа булып барсын, гайнел хаят әбиемә. Һәм бер заманны, шуңа күрә кул ияләшкән, кулда бар, һөнәр бар, кул эшендә нитә. Мин хәзер дә менә бар инде мин шундый теләк. Кул белән нәрсәдер эшләргә кайвакыт җитми, хатын-кызга кирәк ул. Чөнки хатын-кыз кул эшләре белән энергия ала икән космоста. Миңа бик күп берничә ел утырырга туры килде, эшсез, рольсез. Һәм күрәсең, ул вакытта мин Аллаһ Тәгаләгә ялварып, әйтәм, өйдән чыкмыйча гына, үзем генә булдыра торган, кешегә файда китерә торган, күңелемә рәхәтлек бирә торган миңа бер эш кирәк, хезмәт кирәк. Нәрсә эшлим алам икән? Нәрсә әйтәм, пироглар пешерә башлыйм икән, әйтәм, сатуга бюджетияләр нәрсәдер. Хәзер дә бар ул минем, кайвакыт чыгарам Инстаграмга, заказлар бирәләр. Һәм менә шул әйбер барлыкка килдеме? Беренчедән, мин зур шигүгә тотынсам, минем күңелем кайта, мин аны эшләп бетерә алмыйм. Эшлим мин аны озак эшлим. Миңа тиз генә эшләнеп бетерә торган эш кирәк име? Беренчедән, шигелә торган, 2 көн эчендә шигелә торган кичкенә генә шундый бер инде ул име? Шигү. Аннары әйтәм, кара ничек матур гына, әйбер генә име, кеше күзендә гел булып торсын өчен, нәрсәдер менә әкренләп, мин ул менә ничектер туды инде ул. Хәзер бүгенге көндә мин инде 1-2 ел аңа утырганым, 2 ел утырганым юк. Шигүгә инде минем бер матур Диләрә исемле ханым барлыкка килде. Ул Леногорск шәһәреннән, хәзер Казанга күчеп килде ул гаиләсе белән бергә. Бөтен эшемне, хезмәтемне шул мендәрчекләрне аңа тапшырып, ул бөтенесен эшли, шигә,
йөртә, сата, чит илләргә озата куядыр, име матур стендлар уйлап чыгарды. Шул печән базарына да ул миңа шалтыратып, Зөлфия апа, менә шундый мөмкинчелек бар, сез каршы түгелме? Мин әйтәм, Диләрә, теләсәң эшләмә әйтәм. Менә синең кулыңда барысында Диләрә шуны бөтенесен эшләп бара. Зөлфия, мин бу сорауны юкка гына бирмим. Менә дөресен генә әйткәндә, хәзер бит инде үз мәшгульләр, бизнеска китүче ханымнар бик күп. Менә Зөлфия үзен шушы мендәрчекләр ярдәмендә, менә шушындый беренче башлангыч бар ярминкәләр ярдәмендә. Бу бит сезнең идеягыз, бу бит сезнең хезмәтегез. Бизнес турында уйлаганы юкмы, Зөлфияның? Энҗе, мин хәзер сиңа бер сер ачам, име. Белмим, син ышанасың микән астрологияларга, анда тагын ниндидер дизайн, human design человека бар, төрле әйбер бар, име. Имештер, без бу дөньяга килгәндә, без киләбез ниндидер максат белән, үз вазифабыз бар, име. Без шул эшләрне эшләп бетермичә бу дөньядан китмибез, аларны бөтенесен эшләргә кирәк. Һәм һәр әйткән, миңа натальный карта төзергән астрологта, тагын кемдер дә, Зөлфия, сиңа эшләргә кирәк күңелеңә ятышлы әйбер генә. Йөрәгеңдә менә отклик таба икән, име. Менә шуны эшләсәң, акча турында уйлый башласаң, синең эшең барып чыкмаячак. Менә миңа нигәдер шундый установка куйдылар, белмим, әйбәтме ул, начармы, ничекме ул. Менә шул ук без театрга балалар белән, менә кемдер уйлый, без бизнес эшлибез димәк. Юк, анда акча турында уйлап эшли башласаң, Эш бармый. бармый эш. Нинди менә ул гаҗәп әйбер ул. Шуңа күрә мин күңелем теләгән әйберне эшлим. Шуңа күрә миндә энергия барлыкка килә. Шуңа күрә кеше сорый, ничек син өлгерәсең барысында да, чөнки мин яратып эшләмәсәм, минем энергиям юкка чыга. Шуңа күрә мин бизнес йөртә алмыйм. Миндән булмый ул ничендер. Менә алай булгач инде хәзер сез 4 артист Тинчурин театрыннан, 4 артист аерым спектакль куеп, нәзер спектаклен чыгарганнан соң, име, шулай ук бит төрле фикерләр барлыкка килде. Булар мөгаен үз театрларын булдырып, аерылып башка чыкмакчы булалар, акча эшләмәкче булалар дигән сүзләр дә булды бит. Ләкин нәзер спектакль шул дәрәҗәдә тамашачының күңелен яулап алды. Менә теге имеш-мимеш акча дигән сүзләр, аерылып чыгалар икән булар, канәгатьсезлек белдергәннәр икән булар дигән нәрсәләр бөтенесе юкка чыкты. Нәзер синең тормышыңда, иҗат юлында ул нәрсә? Беренчедән, бик зур ачыш, яңа кешеләр белән танышу, очрашу. Без үзебез менә театрда бара торган процесс башыннан ахырына кадәр, менә спектакль ничек идеясы барлыкка килә, нинди режиссер чакырырга, рәссамы кем булачак, хореографияны кем куя, утларны, декорацияны кем эшли, административ эшләр, име, ничек аны реклама бирергә, нәрсә, бөтенесен театрда бик күп цехлар башкара торган эшне безнең дүртебезнең иң башка иелде бөтенесе. Роль турында гына уйларга вакыт юк. Син белсәң, без нәрсәләргә өйрәнеп бетергәнебезне. Без хәзер аңлыйбыз, менә шул бөтен производственный процесс театр эчендә бара торган эшне барысында. Кеше нәрсә уйлагандыр да, бәлки алар безгә бик җиңел бирелде дип уйлыйлардыр. Әлбәттә, кырыйдан караганда шулай бит ул хәрештә. Беренче шул булды, име, икенчесе, ни өчен без ул эшкә тотындык, ни өчен без ул эшкә башландык, име? Безнең театрда яшерен батырын түгел, бик шундый, ничек дип әйтим, шундый мөнәсәбәтләр корылган иде, име, административ хезмәткәрләр белән, иҗат төркеме белән ул аңлап бетереп булмый, аңа бик тирән шумарга кирәк, аны хәзер җентекләп тикшерер өчен, әйтер өчен, ачыр өчен. Мин яратмыйм инде һаман шуны әйтергә, зарланып, күпме ничә ел әйтмим, ничә ел рөлсез утырганым. Просто әйтмим генә, име? Ул энергия барлыкка килә, һәм ул иҗат энергиямны каядыр юнәлтергә кирәк, име? Кинода төшәм, ансы кинода елга бер төшәсең, 3 елга, 5 елга бер төшәсең, ә театрда син көн сайын эшлисең. Һәм без берничә кеше, 8ләп, 10лап кеше иде театрдан. Мәйтәм, әйдәгез барабыз, мәйтәм, берәр мәйтәм спектакль куярга кирәк үзебезгә генә. Үзебез тырышып, мәйтәм, күрсәтеп, менә без булдырабыз дип хезмәт. Мәйтәм, әйдәгез барабыз министрга. Язылабыз, мәйтәм, приемга язылабыз. Бу сезнең идея иде. Мин генә түгел, анда Рөстәм Гайзуллин да бар иде, Ирек, менә Гөлшә, без менә шул дүртебез калган кешеләр, ничектер сөйләштек тә, көнен билгеләдек, язылдык. Кабул итә. Пожалуйста, кем барса да кабул итә бөтенесен. Аллага шөкер, Ирадов Физянны бу яктан бик ачык кеше.
ашык министр хезмәтен әйбәт башкара. Язылдык һәм язылган көнне сөйләшкән бөтен кешеләр, ничә кеше? 18 кеше. Без дүртебез генә килдек. Әкренләп юкашыклармы? Юкта чыктылар, без дүртебез генә кирдек шунда. Менә аңлыйсыңмы син, ул барыбер теге язмыштыр инде, әйме? Әйе. Дүртебез киреп утырдык, сөйләшергә тотындык. Без зарланмадык. Театрның хәленә дә, режиссерга да, директорына да бер кешегә зарланмадык, берсен дә хурламадык. Без әйттек, Ирада Хафизовна, менә безнең шундый теләк бар, берәр проект булдырырга. Безнең Татарстанда антреприза дигән әйбер әле эшләп китмәгән, Мәскәүләрдә, Россиядә ул бик күп күләмгә таралган бит инде әйбер. Бездә юк әле ул, менә безнең шундый үзебез проект булдырасыбыз килә, үзебез табып бөтен команданы җыеп, сез безгә зинһар өчен ярдәм итегез. Нәзер турында уйлаган кеше. Юк, әле Нәзерне тапмадык, спектакль эзлибез, әсәр кирәк, материал кирәк, иң мөһиме шул. Ирада Хафизовна безне тыңлады, сөйләштек, да әйтте безгә, мин сезгә 2 атна вакыт бирәм диде. Сез миңа 2 атнадан менә шушы өстәлгә китереп салыгыз. Әсәрен, режиссерын, рәссамын, бөтен менә смета кебек әйбердер инде ул, әйме? Мин шунда уйлап карармын диде. Без шушы 2 атна эчендә китте безнең эш процессы. Без эзләргә тотындык, җыен нәрсә, пьесалар, төрле пьесалар, күп пьеса укыдык без. Җыелышып укыдык, кычкырып укыдык. Гөлчәчәк укый, мин укыйм, бөтенебез бергә. Һәм ничектер менә ничек барлыкка килгәндер, ничек ул Нәзер бит Казанда куелмады. Бер тапкырда куелмады. Һәм Нәзергә мөнәсәбәт бик икеле. Иҗат кешеләрнең дә, халыкның да. Нинди эштәлек инде ул, нинди хәл ул, нәрсә ул, ничек анда менә хатыннар белән алышыналар бер атнага. Нинди инде ул. Менә синең белән сөйләшкән әйбер теге хатын-кызның иреклеге турында. Нәкъ менә моны да шулай әйләндереп чыгарып була. Режиссер, кеше, талантлы режиссер, ул менә шушы теманы менә ничек матур итеп чыгарып күрсәтергә ул. Идеясын, нинди идеяны өскә калкыта бит, әйе. Кая калкыта һәм ничек иттереп эшли. Хәзерге көндә спектакльгә менә тамашачы ничек йөрийме? Ул әсәргә дә йөрми минемчә. Ул менә карый кем катнаша һәм ничек куелган ул әсәр. Шул ук бер әсәрне менә танымаслык иттереп, әллә ничек иттереп куеп була, шулай бит. Иң мөһиме, аны халык яратып карый. Син беләсеңме, без аны яратып уйныйбыз. Андагы ул Зинур Сөләйманов режиссер, Башкортстаннан килде бит инде, Стәрлетамак шәһәреннән. Без аны таптык. Без бик күп режиссер эзләдек. Бик озак эзләдек без режиссерларны. Менә Зинур гаҗәеп режиссер. Зинурга рәхмәт. Ул бу әсәрне нәшләй итеп матур итеп, беләсең ничек? Хәзер әйтәм. Туфан абыйның әсәрен, уйларын, фикерләрен шушы пьесаны ул тагын да ниндидер югарылыкка күтәрде. Һәм һәрберебезне табигатен өйрәнеп, һәрберебезне күрсәтә, ача белде сәхнәдә актерларны. Шундый рәхәт булды Зинур белән эшләү. Уйнап бирки. Захира нинди уйна. Уйнарга. Бармакларның хәле юк. Тартырга, күргән тартырга. Көчем юк. Кирәк. Кешеләрдә көчнең чиге чамасы юк аның. Менә шулай тартырга үзе булышам. Я, Захира. Тut, тартырга үзе булышам, әйдә. Захира ди. Дәле, әйдә, тут, әйдә. Захира. Мин, Умар. Әле юк. Захира. Әйдә. Тут. Захира. Ник кермисең? Ярамай. Вакытлы-вакытсыз кеше өенә кереп йөрү килешми.
Yenge, özü yığılamasa. Eliga tugil. Olmazsa kurşuga gireyim de. Şu indi şu. Düşer. Sen jırlasa. Jırla. Siyam sine. Ya İza. Ulan. İsmetullah. İsmetullah nihalsi. Olmaması bir şey. İşe bir şey doktorası. İşe bir şey doktorası. Evet. Dur şu an bir doktorası gerekli. İsmetullah. Nişik sıkıldın? İsa bitelim ne? Vallahi gidiş var mı? Buranla bir gece yesizdiriydi. Bir gece yiyiz, bir gece yiyiz. Şoklat dahi. Yılıtıp şoklat yeme. Diksin, Zahir'e bağına yeme. Beni bile yönet yeme. Ne kadar? Bu spektakl uzun гомерле булырга тиеш әле. Тиеш, Ул тиеш. пандемияда һәр вакыт булып тормасы име, Зөлфия? Бу спектакльне мөгаен бик еракларга чыгып китәргә мөмкинлеге булмаса да, якын тирә республикалардагы татарларыбызга да күрсәтергә кирәк. Алла бирсә. Амин, шулай булсын. Зөлфия, менә тамашачыларга сезнең тагын бер бик матур иҗади сәләтегез турында әйтеп үтик әле. Инде тамашачылары сезнең башкарудагы җырны клипта төшердегез, әйбәт тапшырубызның башындарак карап үтте. Сез бит үзегез җырлар да язасыз. Хәзер вакыт бармы җырлар язарга? Инде ул шундый бик ничек дип әйтим. И кошып эшли торган эш, кошып яшеренеп кенә башкарам мин аны. Өйдә бер пишмагым бар минем пианино белән. Ул пианинога инде бер Мин беләм ул 8 яшьтә алып бирделәр миңа һәр 40 ел ул пианинога. Мин ничек белмим, аннан ничек аерылырмын, күптән хыялланып йөрим, яңа пианиналарга теге бар бит инде хәзер шундый модный пианиналар алар. Мин аны шундый кызганам, чөнки ул пианинода күпме җырлар туды, күпме күз яше сеңдерде ул клавишалар. Шуңа күрә мин шул пишмакка посам да кой вакыт очам. Куядыр китәм мин. Уйный башлыйм. Уйнаганда шунда җыр да туа, ниләр тора минем, китаплар тора шигырьләр белән пианино өстендә. Мин ул җырлар кешегә кирәк дип тә уйламыйм, нишләптер. Оялам димме соң инде. Тавышым аның хәтле түгел име, җырлап җиткерергә кешегә, җырлап күрсәтер өчен. Минем җырым бар, Дилә Нигъмәтуллина башкарган җырым бар, мин Диләгә язып биргән идем. Минем булай ия башласаң, каядыр 20 җырлар бар. Һәр бер туган җыр минем тормышымда ниндидер вакыйга. Матурмы ул, күңелсез вакыйгамы ул, әтинең туган көненә яздым мин әти җырын име, менә шул таралды инде. Ул Зөләйлә төркемендә җырланды бугай. Зөләйлә төркемендә җырланды име. Аннар инде бик яраталар, менә Рөстәм мәрхүм энемнең үлгән вакытында Киттең дигән җыр, ул инде кинога да кирип китте. Аны бик сорыйлар, тыңлыйлар дип беләм ул җырны. Сез үзегезнең театрыгызда бик матур бер туган телгә, телебезгә багышланган җырны иҗат иттегез әйбәт. Моңа сәбәп нәрсә булды? Тагын әйбәт кешеләр, әйбәт төркем җыелды. Шул ук Гөлчәчәк Хафизова, Илфак Хафизов һәм безнең труппа Рәсим Фасыхов ул безгә булдырды, һәм безнең гениаль Ильяс Камал. Шундый яратабыз без Ильясыбызны. Безнең театрда Ильясның булуы ул шундый ни ул безнең ничек дип әйтим, теге кояш янында планеталар әйләнә бит әле, менә Ильясыбызны яратабыз. Ильяс оркестр белән булдырды музыкалар.
Көйін мен яздым, рәсем аранжировкасын ясады, оркестр қошылды, һәм безнең театрыбызның бүтін труппасы неше тавышка шушы җырны матур итеп башкардык без. Һәм ни могҗиза! Без бит аны башкарганда кем белгән? Безне сайлап алырлар Тукай бәйрәмендә, опера театрында, сәхнәсендә безнең труппа чыгып басып, шул җырыбызны без башкарырбыз дип. Безнең өчен ул шундый зур бәхет иде. Сөйләм, шатланам, кичерәм бәхетле мизгелләр күңелдә тел белән. Сагынам, юксынам, ярату хисләрен белдерәм, газиз телем белән. Уйлата, елата, җаннарны уята, туган тел, туган тел, туган тел. Дөньяга таралган, бәгырдә яралган, туган тел, туган тел, туган тел. Уйлата, елата, җаннарны уята, туган тел, туган тел, туган тел. Буыннан буынга, анадан балага тапшырыр байлыгын, мирасын, туган тел. Yıllardan yıllarga, sınavdan sınavga, şınıga barasın. Tuğan tel, tuğan tel. Uylata, yılata, canlarını uyata. Tuğan tel, tuğan tel, tuğan tel. Dünyada daralgan, bedirge yaralgan. Tuğan tel, tuğan tel, tuğan tel. Uylata, yılata, canlarını uyata. Tuğan tel, tuğan tel, tuğan tel. Uylata, yılata, canlarını uyata. Tuğan tel, tuğan tel. Dünyada daralgan, bedirge yaralgan. Tuğan tel, tuğan tel, tuğan tel. Uylata, yılata, canlarını uyata. Tuğan tel, tuğan tel, tuğan tel. Зөлфия, менә шушы җыр белән без бүгенге әңгәмәбезгә йомгак ясыйк. Һәм әлбәттә, саубуллашыр алдыннан мин сезнең үзебезнең милләттәшләребезгә, татарларыбызга булган теләкләрегезне әйтүегезне теләр идем. Энҗе шундый рәхәт булды. Сөйләшүләр. Минем бүгенге хәләтем, менә син белән сөйләшкәндә, шул хәтле ихлас, йөрәктән бу сөйләшүләремә, менә минем җаным, күңелем гел менә монда. Лебердеп тора, менә хәзер дә шулай. Чөнки рәхәт, Аллага шөкер. Гел рәхмәт әйтеп торга кирәк. Менә ничек кенә яңгырамасын бу сүземә, ничек кенә сәер булмасын, нәрсә инде бу нәрсә белән. Бик күп кеше әйтә аны, иртән торып рәхмәт әйтергә.
Бу безнең дөньяга килүебез, безнең шушы дөньяда булуыбыз бүгенге көнгә кадәр име күпме буласын билгесез. Көн сайын рәхмәт әйтик. Яныбызда булган кешеләребезгә. Аллаһ Тәгалә тудырып торган шушы матур ниндидер күренешләргә име сөйләшеп, очрашып, халыкка җиткереп менә шушы әңгәмәләрне бик күп рәхмәт әйтергә кирәк. Аллаһ Тәгалә дә бөтен галәмгә, тирә-яндагы кешеләреңә һәм якын яныңда булган кешеләреңне саклап, яратып, ярдәм итеп торырга кирәк. Яныңда булган кешеләреңне. Бик зур рәхмәт, Зөлфия, бүгенге әңгәмәдә катнашканыгыз өчен һәм менә шушылай эшкерсез күңелегездә булган уйларыгызны җиткергән өчен. Чынлап та сезнең белән аралашып утыру шундый рәхәт булды. Киләчәктә дә сезнең иҗатны күреп, сөенеп, әле кабат-кабат очрашырга язсын. Уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, Дөнья студиясендә кунакта Татарстанның атказанган артисты Зөлфия Вәлиева иде. Әңгәмәне Әнҗе Шәһиддинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк.